Солтангыл авылы район үзәге булган Әсәкәйдән ерак түгел. Тик кайчак анда барып җитү өчен бераз гына көтәргә дә туры килгән. Безгә дә шундый бәхет елмайды. Күзләрне чагылдырып, тимер тәгәрмәчләр белән нидер җырлый-җырлый, монда тормыш гөрли-гөрли дигәндәй поезд үтеп китте. Ә авылда көтү кайта. Ашыкмый гына, гадәтләнгән юл буенча килгән кунакларга әллә ни исе китми генә атлыйлар маллар. Ә менә бала-чаганың камерага кызыксынуы бар әлбәттә. Алар безгә сәлам әйтә. Ә әбиләр капка төбендә яшь чакларын искә алалардыр. Театр шишне бүлмәсеннән безнең тапшыруыбыз һәм татар өе капкадан башлана дуслар. Сәлам барыгызга да, саумысыз. Без Орынбор өлкәсе Әсәкәй районы Солтангыл авылларында. Иске Солтангыл һәм яңа Солтангыл. Әсәкәй районы иске һәм яңа Солтангыл авылларын бер-берсеннән аерым күз алдына да китереп булмый. Тарихлары да, көнкүрешләре дә бер-берсенә үрелеп бара. Тарих дигәннән, әйдәгез бу авыллар турында күбрәк белик әле. Солтангылның халкы бик кунакчыл диләр. Менә хәтта өлкән кешеләр дә капка төбеннән үзләре каршы ала. Яткар абый яшьтән үк өлкәннәрдән авыл тарихын барлап барган икән. Килеп чыккан ул Солтангыл исемле бер абзыйның исеменнән. Солтангыл. Ул Әби патша заманында хезмәт иткән. Күп итеп җир биргән. Пугачев восстаниесеннан Салават Юлаевның ниләр возмездиедән качып килеп чыкканнар да шунда принимать иткәннәр. Безнең шушы Солтангыл халкы. Аннарысын яшәй торгачлар тегеләр бит башкириннар. Булар татар халкы. Ызгыш килеп чыкканда аннан Солтангыл үзенең ниләрен җыеп, халкын җыеп бияка күчкәннәр. Бияка йорт салганнар, авыл ачканнар. Шуннан килеп чыккан ул. Тегесе иске Солтангыл, басы яңа Солтангыл. Авыл тарихы, милләт язмышы хакында сөйләшүләр өстәл янында дәвам итте. Дөрес, сөйләшү дип арттырып җибәрдем бугай, чөнки мин күбрәк тыңладым. Тыңладым да тыңладым. Ә бераздан тагын тыңладым һәм чәй эчтем. Ничек каршы алсалар, шулай матур итеп затып та калдылар. Һәм без Солтангыл урамнары буйлап матур капкалар, төзек өйләр белән сыкланып бардык. Күзебезне күтәреп карасак, нинди матур таулар соң монда. Сыкланып туя алмаслык. Кенәл елгасы буйлап шундый кызыл таулар да таулар. Дөресен генә әйткәндә, шул ук портларда да авыл тарихы турында фикерләр төрле. Ул риваятлар күп очракта барыбер Пугачевка барып тоташа. Кемдер әйтә, баш күтәрүне басуда катнашкан өчен Солтангыл дигән йомышлы татарга җир бирелгән диләр. Икенчеләр Солтангыл карт Самара өлкәсе Похвестево якларында патшадан качып торган, аннан бу якларга күченгән һәм иске Солтангыл дип шул җиргә исем биргән. Ни өчен иске Солтангыл? Бу авыл борынгы дип уйласыннар өчен диючеләр дә бар. Ни дисәң дә, тарих шундый буталчык инде ул. Уйларга, фикерләргә бирелеп, мәдәният йортына да барып җиткәнбез. Ә монда якында гына чишмә икән. Яшьләр чишмәгә төшкән. Эй, менә Алина белән аның иптәшенә җәза бирәбез хәзер. Нинди җәза бирәбез Альберт улым белән Алина кызыма? Утыр әле
жаннарыма, ял булсын жаннарыма. Шаяртабыз инде. Монда репетиция генә бара. Иңелек булайрак булды. Күрсәтми калдыгыз диярсез аннары. Безне монда моторлап татарча каршы да алалар икән. Әйдәгез. Исәннәрмесез? Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, рәхмәт ясың, үзегез ни хәлдә? Әйбәт, Аллага шөкер, түгел? Исәнмез. О, Лекедән килгән гадәт, ата-баба йоласы, ипи һәм тоз, баллы чәкчәк белән кунакларны каршы аласы. Рәхим итегез, әйдәгез, түрдән узыгыз. Әлфия ханым музей белән дә таныштырырга булды. Нинди генә көнкүреш әсбаплары юк монда. Монда инде элекке бабайлар нинди белән һөнәрләр белән эшләгәннәр, шул әйберләр менә фуганок, такта тигнитә торган булганнар. Бусы инде щетка для вычищения, бу шопа дип атала, бу мамык шопалайлар буның белән. Кәҗә мамыгын, кәҗәдән мамык алып, аны менә шулай итеп шопалыга торган, шулай итеп шопалыйлар. Безнең менә бу инде ипи ала торган. Ипи элекке заман ипи алганнар, койганнар буның белән. Табасы белән менә шулай итеп ипине куя торган булганнар да. Мишкә тыга торган булганнар, өлгергәч алып тагын ала торган булганнар. Шундый элеккеге намазлыгыбыз әбиләрдән калган инде. Шигеп эшләнгән инде, әйме? Әйе, шигеп эшләнгән. Бу минем карт олы әбиемнеке. Әсәкәй районы Солтангол авылында татар халык театры эшләп килә. Һәм инде әлбәттә хәзерге вакытта репетиция үтсә дә, ләкин инде кичләрен, театр, спектакль булган көнне әлеге заллар шыгрым тулы була дип сөйлиләр. Дуслык татар халык театрына һәм күгәрченнәр балалар коллективына иҗади уңышлар теләп, авыл остасы Яхья абый янына кирип чыгарга булдык. Ә ул ишек алдында тальян гармун тартып утыра икән. Яхья абый тал һәм җитеннән төрле кәрзиннәр ясый икән. Менә монысы талдан эшләнгән. Башы да талдан, булар да талдан. Монысы Кован койзладым. Койзладыгыз. Һәр берсен койзлыйсыз инде шулаймы? Әйе. Койзлаган да бар, койзламаган да бар. Менә монда койзлаганы белән койзламаганы аерыр өчен, менә монда теге койзлаганы ага, яшеле аста. Булай якынча гына әйтә аласызмы? Үз гомерегездә күпме үрдегез шул хәлне? Минем инде бу кәрзинкалар хәзер Kozanda baralar, benim vuruklar şunda, Talyatti'de var, Moskva'da var, Samara'da var, Оренбургта бар. Ил тоткасы ир дип юклаганы әйтмиләрдер. Яхья абый оста да, тарихчы да, шагыйрь дә булып чыкты бит. Без аның бер шигырен тапшыруның ахырында кулланырга булдык бит әле. Шуңа бездән аерылмагыз. Клублар һәр авылда бардыр инде ул. Тик яңа Солтангылда да, искесендә дә мәдәният йортларының җаны бар. Алар буш түгел. Тимер сукалар татар авылларында 1920 еллар башында гына барлыкка килә. Әле бу бай авылларда гына. Һәм инде менә иске Солтангыл авылының мәдәният йорты каршында бик матур гына ачык һавадагы музее бар. Менә әлеге музей йорт, татар йорты, зурлыгы буенча әлбәттә элекке йортларга бик якын. Әлбәттә хәзерге таләпләр буенча бу бик кичкенә. Хәтта кухня өчен дә бик кичкенә, ләкин бу йортларда йоклаганнар да, утырып шәйләр дә эчкәннәр, һәм әлбәттә инде ризык та монда әзерләнгән. Умырзая вокал коллективы авыл халкын җырга моңга баетып тора. Ә Рафаэль абый уйный башласа, бер урында басып торып булмый бит.
Безнең халык эшсез тора алмыйдыр инде ул. Ялсыз тора ала, эшсез тора алмый. Карагыз инде нинди матурлык. Кул эше хәзер модада түгел диючеләргә менә сезгә җавап. Бүләк итәм. Менә клуб ниләренә кызларына бөтенесенә ясап шушылай костюмнар белән кияргә ясаган идем барсына да. Менә шуннан инде кызыгып китсәм, носкилар тотынам бәйләргә, тәпешкеләр кышкында инде. Менә шундый шәлләр барсы да менә әлхәмдүлилләһ шөкер тик утырган юк. Тик утырасым да килмәй. Минем әгәр тик утырсам, телевизор карап бушка вакытым узган шикелле. Нәрсәдер эшләргә кирәк. Отыр хатыннар шулай инде ул. Бер тик утыра белмиләр. Тик кача әниләргә дә, әбиләргә дә утырыгыз, ял итегез, зинһар өчен. Бәлки шуңа күрә шундый узыр. Мин әйтәм балаларга, мин әйтәм, рәхәтләнеп эшләп, арып, анасын ял итеп, аннан торып китүгә итәмесең, мин әйтәм. Туган җирләрен, авылларын ярату һәр кешенең йөзендә, сүзләрендә генә түгел, гамәлләрендә дә күренә монда. Солтангыл авыл хуҗалыгы буенча да беренчеләрдән. Илдус абый сыман агросекторны үстерү өстендә тырышучылар хисабына да яши Солтангыл. Күрәбез, әйбәт яши. Мен инде менә үзем 30 елдан артык авыл хуҗалыгы белән занимаюсь. Менә безнең бу агрохолдинг Галгада 14 000 гектар җир бар. 700 баштан артык мал товарлар бар. Молочное направление безнең, мясное направление бар инде. И в основном инде шул растениеводство. Менә бу азимой будай безнең Алла берсә бер 50-60 центнер бирер дип уйлыйм мин. Безнең азимой будай 1700 гектар чәчелгән. Улай кемнән теләге бар эшләргә авылда, аларга проблема юк. Безнең инде колхозга бит ул вход рубль, выхода нет оттуда, колхоздан. Шуңа күрә бер башны тыккач, уже авыл хуҗалыгына чыгып булмай бүтән. Ну, затягивает. Кырып китәсең дә күңел белән. Ну, ханчык ташлап китәсең, 14 000 гектар җир. Мал туарында, сыерлар, неләр, затягивает. И хәзерге неде еллардан бәясе дә бар. Нормальный хакка сатып, нормальный техника алабыз, фермалар салабыз. Менә яңаракна элеватор сала башладык, былтыр башладык инде элеватор. Семенной завод, аннары планнарда бар инде шул. Мельница саларга. Җырга, моңга байлыгы, кунакчыллыгы һәм тырыш халкы белән күңелдә калды Солтангыл авыллары. Ике Солтангыл урнашкан Кызыл тау борынында. Җил, давыллар, афәтләрнең булмастай урынында дигән Яхья Җиһангулов. Без иске һәм яңа Солтангыл белән бүген таныштык һәм саубулашабыз да нәкъ менә ике авыл арасында. Безнең тапшыруыбыз да менә шулай татар авылларын бер-берсенә тоташтырып бара. Инде дуслар, менә шул изге юлларыбыз дәвам итә һәм без сезнең белән саубулашабыз һәм киләсе очрашуларны көтәбез.